Хайырлы көн, исәнмесез балалар? Математика дәресен башлыйбыз. Дөньяда кемдә ниндидер ачышлар ясала. Моңарчы без ишетмәгән, белмәгәнне ачалар. Әйдәгез без дә бүген математика дәресендә нинди дә булса ачыш ясыйк. 4-нче сыйныф укучылары Алсу һәм Булат мисаллар шишкәннәр. Алсу тиз арада үз мисалының җавабын тапкан. Булатның җавабы дөрес килеп чыкмаган. Игътибар белән аларның мисалларына карыйк. Ничек уйлыйсыз, ни өчен Булат дөрес җавапны исәпли алмаган? Дөрес, Булатның мондый мисаллар шишкәне булмаган әле. Дәресебезнең темасы 2 урынлы санга тапкырлау. Бүген дәрестә без 2 урынлы санга баганалап тапкырлау белән танышырбыз. 2 урынлы санга баганалап тапкырлау алгоритмын кулланып мисаллар шишәргә өйрәнербез һәм үзләштергән белемнәребезне практикада куллана алырбыз. Хәзер тапкырлауны 2-нче сыйныфта өйрәнә башлыйлар. Ә менә 18-19 гасырларда тапкырлый белүчеләр бик аз булган. Мондый кешеләр кайбер аксыякләр арасында гына очраган. Ләкин Россиядә кайбер крестьяннар арасында тапкырлау таблицасын тулаем белмичә дә тапкырлый алу ысулы таралган булган. Бу ысулны рус яки крестьян ысулы дип йөрткәннәр. Бу ысул буенча бары тик 2гә тапкырлый һәм бүлә белергә генә кирәк булган. Әйдәгез, Булатның мисалына кабат күз салыйк. Алсу бу мисалны телдән тапкырлап карарга тәкъдим итә. 27 ул 2 дистә һәм 7 берәмлектән торучы сан. 49-ны 27-гә тапкырлау өчен беренче тапкырлаучы 49-ны 2 дистәгә тапкырлыйк. 49 тапкыр 2 дистә 98 дистә. Моннан соң 49-ны 7 берәмлеккә тапкырлыйк. 49 тапкыр 7 берәмлек 343 берәмлек. Хәзер 98 дистәгә 343 берәмлекне кушыйк. 98 дистә ул 980 кушам 343, димәк 1323. Балалар, Алсуның җавабы дөрес килеп чыкты. Ләкин аның исәпләүләре бик озын. Без сезнең белән 1 урынлы санга баганалап тапкырлый беләбез инде. Әйдәгез хәзер 2 урынлы санга баганалап тапкырлап карыйк. Шушы ук мисалны баганалап языйк. 49 тапкырлыйм 27. Башта беренче, аннан икенче тапкырлаучыны язабыз. Онытмыйк, һәр разряд үз разрядына языла. Беренче тулы булмаган тапкыр чыгышны исәплибез. Моның өчен беренче тапкырлаучы 49-ны икенче тапкырлаучының берәмлекләренә тапкырлыйбыз. 9 тапкыр 7 63. 3-не берәмлекләр астына язабыз. 6-ны истә калдырабыз. 4 дистә тапкыр 7 28 һәм 6 34 дистә. Шулай итеп 49-ны 7-гә тапкырлап, беренче тулы булмаган тапкыр чыгыш 343 килеп чыга. Икенче тулы булмаган тапкыр чыгышны исәплибез. Моның өчен беренче тапкырлаучы 49-ны икенче тапкырлаучының 2 дистәсенә тапкырлыйбыз. 9 тапкыр 2 18. 8-не дистәләр астына язабыз, 100-не истә калдырабыз. 4 дистә тапкыр 2 дистә 800 һәм тагын 100 900. Шулай итеп 49-ны 2 дистәгә тапкырлап, икенче тулы булмаган тапкыр чыгыш 980-не табабыз. Дистәләрдән башлап язабыз. Тулы булмаган тапкыр чыгышларны кушабыз. 343 кушам 980. Җавап 1323. Укучылар, без сезнең белән 2 урынлы санга тапкырларга өйрәндек. Тапкырлау таблицасын белсәгез, 2 урынлы санга тапкырлауның бер авырлыгы да юк. Балалар, шулай итеп 2 урынлы санга тапкырлау алгоритмы килеп чыкты. Аны истә калдырыгыз.
Балалар, шушы алгоритмны кулланып, 2 урынлы санга 2 урынлы санны гына түгел, 3 урынлы, 4 урынлы, 5 урынлы саннарны, ягъни теләсә нинди күп урынлы санны тапкырлап була. Мәсәлән, 1254-не 32-гә тапкырлыйбыз. Мондый очракларда башта цифр саны күбрәк булган тапкырлаучыны язабыз. Оннан соң беренче тапкырлаучының берәмлекләре астына икенче тапкырлаучының берәмлекләре булырлык итеп, икенче тапкырлаучыны язабыз. Беренче тапкырлаучы 1254-не икенче тапкырлаучының берәмлекләренә 2-гә тапкырлыйбыз һәм беренче тулы булмаган тапкырлаучыны табабыз. 2508. Беренче тапкырлаучы 1254-не икенче тапкырлаучының дистәләренә 3-кә тапкырлыйбыз һәм икенче тулы булмаган тапкырлаучыны табабыз. 3762. Тулы булмаган тапкыр чыгышларны кушабыз һәм җавапны табабыз. 40128. Ә хәзер мисалларга игътибар итегез. Беренче мисалда беренче тапкырлаучы, икенче мисалда беренче тапкырлаучыда, икенче тапкырлаучыда түгәрәк саннар белән бирелгән. Истә калдырыгыз, әгәр дә без баганалап 0-га беткән саннарны, түгәрәк саннарны тапкырлыйбыз икән, бу очракта саннарның ахырында булган 0-ләргә игътибар итмибез. 0-ләр уң якта кала торган итеп язабыз. Башта тапкырлауны башкарабыз, оннан соң гына тапкырлаучыда күпме 0 иде, шуның кадәр 0-ләрне истәп куябыз. Балалар, без сезнең белән 2 урынлы санга тапкырлау алгоритмын үзләштердек. Уңышка ирешкәнсездер дип уйлыйм. Мин сезне дәресебезнең практик өлешендә көтеп калам.